Гайса янә күл буенда кешеләргә гыйлем бирә башлады. Аның янына бик күп халык җыелганга күрә, ул көймәгә утырды. Көймә күл өстендә иде, ә халык яр буенда калды. Гыйбрәтле хикәяләр ярдәмендә Гайса аларга күп нәрсәләр турында сөйләде. Тыңлагыз. Менә бер адәм чәчүгә чыккан ди. Чәчкән вакытта орлыкның бер өлеше юл буена төшкән, һәм кошлар очып килеп, аны чүпләп бетергән. Икенче бер өлеше аз туфраклы ташлы урынга төшкән. Орлык өстә генә ятканга күрә, бик тиз шытып чыккан. Ә инде кояш чыгып кыздыра башлагач, тамырланып өлгермәгәнгә, үсентеләр шиңеп төшкән. Орлыкның кайберсе күгән куак арасына төшкән. Куак үсеп киңәеп, аны басып киткән һәм үсентеләр башак бирмәгән. Ә башка орлыклар уңдырышлы җиргә төшкән. Алар үсеп күтәрелгән һәм 30лата, 60лата, 100лата уңыш биргән. Колагы булганнар ишетсен, диде Гайса. Үзләре генә калгач, юлдашлары һәм 12 шәкерте Гайсадан гыйбрәтле хикәяләр хакында сорадылар. Аллаһы патшалыгының сыры сезгә ачылган, диде Гайса аларга. Башкаларга исә кинаяле хикәяләр ярдәмендә әйтелә. Бу шуның өчен ки, ничек кенә карасалар да күрмәсләр, ничек кенә тыңласалар да ишетмәсләр һәм төшенмәсләр. Әгәр алар ишетеп күрсәләр, Аллаһыга борылырлар һәм гыйнахлары кичерелер иде. Сез бу кинаяле хикәянең мәгънәсен аңламадыгызмы, дип сорады алардан Гайса. Алайса, ничек башка хикәяләрне аңларсыз икән? Чәчүче сүз чәчә. Юл буена төшкән орлыклар чәчкән сүзне ишетүче адәмнәрне белдерәдер. Әмма шайтан килеп алар күңеленә салынган сүзне шунда ук алып китә. Ташлы урынга чәчелгәне исә сүзне ишетү белән шатланып кабул итүчеләр. Әмма тамырлары булмаганга аларның түземлеге күпкә җитми. Сүз аркасында авырлыклар һәм эзәрлекләүләр башланса, бик тиз кире чигенәләр. Ә башкалары исә күгәнлеккә төшкән орлыкка охшыйлардыр. Алар сүзне ишетәләр, әмма тормыш мәшәкатьләре, байлык артыннан куу һәм башка теләкләр аларның күңеленә үтеп ишетелгән сүзне басып китәләр һәм сүз уңыш бирми. Ә инде уңдырышлы җиргә чәчелгәне, сүзне ишетеп, аны кабул итүчеләр. Алар 30лата, 60лата, 100лата уңыш бирәләр. Аннары Гайса аларга шәмне чүлмәк яки сәке астына куяр өчен алып керәләрмени? Киресенчә, аны шәмдәлгә утыртып куялар, диде. Фаш ителмичә, һичбер яшерен нәрсә ачылмыйча бер генә әсердә калмаячак. Колаклары булганнар ишетсеннәр. Аннары Гайса аларга булай дип әйтте. Ишеткән сүзләргә игътибарлы булыгыз. Нинди үлчәм белән үлчәсәгез, сезгә дә шундый үлчәм белән үлчәп бирерләр һәм өстәрләр дә. Кемдә бар булса, аңа янә бирелер. Ә кемдә юк икән, аңардан булганы да тартып алыныр. Әйткәннәргә өстәп, Гайса булай диде. Аллаһы патшалыгы менә нәрсәгә охшаган. Кеше орлык чәчә. Аннары ул төнлә йоклый, көндезен тора, ә орлык шытып чыгып, өскә үрмәли. Кеше моның ничек булуын белми дә. Җир үзеннән үзе уңыш бирә. Башта сабак, аннары башак, шуннан соң башак тулы орлык үстерә. Ә инде ашлык өлгерүгә кеше кулга урак ала, чөнки ашлык урыр вакыт җитә. Гайса сүзен дәвам итеп, Аллаһы патшалыгын нәрсә белән чагыштырырга һәм ничек итеп тасвирларга икән, диде. Ул горчица орлыгы кебек. Җиргә чәчкән вакытта бөтен орлыклардан кечкенәрәк, ә инде чәчкәч шытып чыга һәм бөтен үсемлекләрдән биегрәк булып үсә. Аның зур-зур ботаклары күләгәсендә хәтта кошлар оя кырырлык була. Шундый гыйбрәтле сүзләрне Гайса кешеләргә күп сөйләде. Ләкин ул
алар аңлардай нәрсәләр турында гына сөйли иде. Ул һәр вакыт шулай гыйбрәтле хикәяләр ярдәмендә сөйли. Ә инде шәкертләре белән ялгызы калгач, аларга барын да аңлатып бирә иде. Шул көнне кичен шәкертләренә Гайса: "Әйдәгез, күлнең ар ягына чыгыйк" диде. Һәм шәкертләре халыкны калдырып, аның янына көймәгә утырдылар да юлга кузгалдылар. Анда башка көймәләр дә бар иде. Кинәт кенә көчле давыл күтәрелде һәм дулкыннар көймәгә бәрелеп, аның эченә су тула башлады. Гайса исә көймәнең койрыгында башын мендәргә салып йокыга киткән иде. Шәкертләре аны уятып: "Остаз, батабыз бит, ә синең исеңдә дә юк" диде. Ул торып җилне тыйды, ә күлгә: "Шаулама, тынычлан" дип боерды. Җил туктады һәм әйләнә-тирәдә тынлык урнашты. "Ни өчен сез шундый куркак? Әле һаман ышанычыгыз юкмы?" диде Гайса аларга. Котлары алынган шәкертләр бер-берсенә: "Кем соң ул? Җил дә, күл дә аңа буйсына ич" диештеләр.